тарих сөйли, михырбанлы халкым ясин чыгып атар таңыңа, киң дөньяга сыя алмаганнар, сүңге батырганнар жаныңа. Нинди жан ул синдә, бик түбәнме, әллә инде бик-бик югары? Жаның ярып кергән шул сүңгене, кайнар каның белән сугарып, үстергәнсең җил давылдан саклап, гыйбрәт булсын бөтен галәмгә. Бу бердән бер могҗизадыр бәлки. Алмагышка сүңге әйләнгән. Син чыгасың көрәш майданына, сүңге түгел тотып сөлгеңне. Нинди жан бу, әйләндергәнсең бит. Алмагышка җәллет сүңгене.